Ғабдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театры яңа сезонга әзерлеген башлап җибәрде. Театр хезмәткәрләре, актерлар труппасы җәйге ялдан соң илһамланып яңа премьераларга әзерләнә. Театр Мәскәү, Грозный, Баку шәһәрләренә фестивальләрдә катнашу өчен чакырылы. Театрның баш режиссеры Ринат Аюпов әйтүенчә, бу ел юбилейларга да бай ел икән. Яңа сезон Бәхетле көнем спектакле белән 28 сентябрьдә ачылыр дип көтелә. Театр тугры тамашачысын яңа сезонга көтеп кала. Менә без бүген ниһаять ял итеп килгәннән соң бөтен коллектив команда белән Кариев театрының бөтен труппасы белән җыелабыз һәм инде яңа иҗади сезонны башлап җибәрергә җыенабыз. Алда бик күп ниятләр, планнар, максатлар. Без Кариев театры бу өметне, ягъни яңа авторлар, яңа режиссерлар, яңа артистлар белән таныштыруны быел әлбәттә тамашачыларга тәкъдим итәчәкбез. Премьералар бик күп. Күбесенчә без тамашачыларыбызга тәкъдим итәбез үзебезнең татар әдәбиятыннан. Хәзерге заман татар драматургларының, современный драматургларының әсәрләрен тәкъдим итәбез.